Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясында демографик сәясәтне гамәлгә ашыруда хакимият коммерцияле булмаган оешмаларның фән бердәмлеге дигән 5-нче республика форумы кысаларында фикер алышу узды. Анда республикада демографик сәясәтне гамәлгә ашыруда үзара эшчәнлек проблемалары каралды. Киләчәктә демография өлкәсендә безне нинди үзгәрешләр көтә? Шуңа бәйле сорауларга Искәндәр Гыймалдинов җавап эзләде. Киләсе елда 39 меңнән артык бала туу көтелә. 10 елдан соң бу сан 29 меңгә төшәргә мөмкин. Татарстанда кеше санын саклап калу өчен нинди миграцион вазгыять булырга тиеш? Чтобы было более иллюстративно, я вам скажу следующие прогнозы. 2018 елда без санадык, 2022 елга Татарстанда 4 миллион кеше яшәр. Тик 2022 елның 1 гыйнвары мәгълүматлары буенча халык санының кимүе көтелә. Туучылар санына килгәндә 10 елдан соң бездә 10 мең балага азрак була. Әлбәттә, инде миграция процессларына өметләр һәм куркулар бар. Тик әлеге процесслар безгә халык санын арттырырга булыша ала. Ведомствора дискуссия мәйданчыгы гаилә һәм демография институты өлкәсендәге тискәре тенденциялар проблемасын җайга салуны күздә тота. Аңа экспертлар анализ ясый. Заманча гаиләнең үзенең үзенчәлекләре дә бар. Алай да барыбер һәр кешенең төп максаты һәм аның күңелендә булганы ул инде әлбәттә бу тормышта менә үз якыныңны тауып, гаилә төзеп, балаларны тәрбияләп, бәхетле булуын тели. Ничек шушы бәхеттән менә заман таләпләренә карамыйча аерылмаска, ничек эшендә хатын-кызга аеруча, гаиләсендә, укуында, үзенең бүтән эшләрендә бергә алып барырга. Менә шулар буенча мин уйлыйм, бүген шундый кызыклы фикер алышу булырга тиеш. Әйе, гаилә проблемалары турында сөйләгәндә аерым әтиләр, әниләр һәм балалар язмышы турында да онытырга кирәкми. Киләчәктә безне олы үзгәрешләр көтә. Аларга һәр яклап әзер булып торырга кирәк. Искәндәр Гыймалдинов, Александр Решеткин, Татарстан яулыклары.